Бүген халыкыбызның гасырлар буе күңел түрендә йөргән иң изге хыялы тормышка ашты. Бу төзелеш Татарстан өчен зур юлның башы була. Менә бу кадрларда Казан Кремле, ул буш диярлек. Тирә-юньдә яшел чирәм үсә, чирәм арасында мәчетнең нигезенә салыначак ташлар. Бу бит бөтен татар халкының рухланып йөргән, шатланып йөргән вакытлары, суверенитетлы булдык дип йөргән вакытлары. Минтимер Шәймиевнең указы махсус фонд оешу, халыкның кызыксынуы барысы да шуннан башлана. Казу эшләре барган урынга киләләр дә, кайсы тирәләрәк булыр икән ул мәчет. Бу сорауга җавапны Минтимер Шәймиев үзе дә эзләгән инде. Халыкның фикерендә белергә теләгән, әйме. Татарстанның да, дөньяның да иң көчле галимнәре, белгечләре белән киңәшләшеп 1000 кат уйланган фикер була ул. 4 гасыр ярымнан соң Кол Шәриф мәчете Казан ханлыгының имамы исемен мәңгеләштереп Казан Кремле калкулыгында урнаша. Башкаланың иң матур һәм мәхәббәт корылмаларының берсе Кол Шәриф мәчете. Казанның гына түгел, бөтен республиканың визит карточкасы, толерантлык символы булып санала. Мәчет һәм ширкәүләр белән янәшәдә генә торып, Казан Кремленең тулы бер ансамблен тәшкил иткән әлеге уникаль проект инде 25 ел дәвамында үткәнне һәм киләчәкне тоташтыручы күпер булып тора. Зур мәчет төзиләрме, кичкенә мәчет төзиләрме, бик зур төзиләрме, ләкин моның дәрәҗәсе икенче. Бу Кол Шәриф мәчете. Бу дәрәҗәле эштә катнашмаган бер генә Татарстанны да булмагандыр. Шәмсебикә апа исемле бер апа бар иде. Атна сайын җомга сайын килеп бер ипи булса күтәреп алып килә иде. Моны эшчеләргә бирегез инде, алар ашасын инде ди. Берәби килде 12 тиен генә акчам бар инде егетләр, бер кирпич булса да алыгыз инде ди. Берәби бөтенләй авылдагы иен сатып, минем иемнең акчасы шушы аналыгыз инде ди. Халык üzülмәде. Күреп тордык инде. Алар фонд уйышты. Әйме анда бит gün sayın дистәләгән, йөзләгән кеше килә иде. Башта алар безне күрәләр, килеп сыйлар, кайда акча түләргә калдырырга икән. Мәсәлән, кирпич табалар, әйме. Булай сөяләр, куллары белән менә булай торып, безнең бабайларныкы бит ул. Bu mramorları Türkiye'den alıp geldik polnusunu. Күпме кирәк булды мәрмәр? Почти 5 КАМАЗ geldi, наверное. Кол Шәрифнең ичке бизәлешен эшләгән төрек компаниясе вәкиленә мондагы һәрбер кисәк мәрмәр кадерле. Үз куллары белән мәчетнең ишен генә ел ярым бизиләр. Biz bu mescidi işlegende Sami Tijoğlu bir iş bu lüstranı asırga buldu. Paltaratonu lüstra. Халык ярдәмен, тарихи төзелешкә үз куллары белән өлеш кертүләрен искә төшергәндә күзләренә яшь килә. Tekniski personel her kim, nitolgi, ahranikte kim bunda işte her kim bilen bir kampanya bulduk. Dostlar bulduk. Hazır görsem Bırat'ını görmüş şekili, Sistran'ı görmüş şekili bulam. Onun için herkese rahmet ettim. Mirtimir Şarifoviç geldiler. Paşli, Kajdi, Meysi, Sivişenyeler buldu. Hazır hatırlayayım da tüylerim diken eğitim bulmuyor. Yılasım gelir. Бүген монда чит ил делегацияләре килә, никахлар төркәлә, тәүлек әйләнәсе Коръән укыла. Allah'ın rahmeti bilen, Allah'ın en evvel rahmeti bilen, hamin elbette bizning şuşu jitekçilerimiz ulda bulsa, Mintimir Şərifullah Şəymiyevning bik tırışlığı bilen Allah'a şükür şuşu mena Kazan kirmeninde şuşu mahabbet bina barlıkka kildi. Иң беренче рәхмәтемне мин авыл хезмәтчәннәренә әйтер идем. Мәчет төзелешенә үз өлешләрен башлап алар кертте. Мул уңыш үстереп, мәчет фондына тапшырдылар. Гомер-гомергә изге саналган икмәк, изге эшебезнең нигез ташы булды. Әлбәттә, бу мәхәббәт мәчетен төзүдә төп спонсор Татниф җәмгыяте хәлиткеч роль уйнады. Күп кенә башка оешмалар һәм предприятиеләр, аерым гражданнар ихлас күңелдән үз өлешләрен керттеләр. Егерме сумына мәсәлән 10 сум бирүчеләр бар, 350 сум акча бирүчеләр бар бит инде барсында исемнәре кертелгән. Әлеге китаплар бүген Казан Кремленең Ислам мәдәнияте музеенда саклана. Үз исемнәрен анда мәчет төзелешенә өлеш керткән зур предприятие, иҗтимагый оешмалар вәкилләре дә, эшчеләр дә, пенсионерлар да, гап-гади кешеләр дә, чит илләрдә яшәүчеләр дә таба ала. Мөселманнар күпләп яшәгән төбәкләр генә түгел, Европа илләре дә үз өлешен кертә. Әбиләребез, бабайларыбыз килеп, Илфар улым, менә син бит Казанга барасың, мәдрәсәгә барасың, менә бераз гына садака җыйган идек, менә бераз гына бездә ярдәм күрсәтергә теләгән идек дип үзләренең шушы
әз генә булса да әмма тирән мәгънәгә ия булган, кадерле булган менә шушы акчаларны минем арттан биреп җибәрәләр иде. Мәсәлән, безнең күргәзмәдә Октябрь районы 43 гектара, шунардан өлеш чыгарып 96 ел уңышыннан ярдәм күрсәткәннәр мәчет төзелешенә. Ислам мәдәнияте музеенда бу атнада буыннарның чынга ашкан хыялы дип аталган күргәзмә ачылды. Ул Кол Шәриф мәчете төзелә башлауга 25 ел тулуга багышлана. Шамил Зинурович Закиров, мәрхүм Камал театрының директоры, мәчет өчен Коръәннәр китапханәсен җыям дип халыкка мөрәҗәгать итә идегез, бергә китапханә җыябыз дип. Бу хыялы бөтен кешеләрнең кая киләсең ашка. Кол Шәрифкә акча бирдеңме? Кол Шәриф төзелгәндә Фәридә Забирова архитекторлар берлеге рәисе булып тора. Каршылыклар күп булды ди. Иң зур җиңү дип ул ЮНЕСКО исемлегенә керүне атай. ЮНЕСКОга керткәндә Кремльне бу мәчет төзелә иде. Без бу мәчет белән керттек аны. Önemli katkıları olan Tataristan Cumhuriyeti'nin 1. Cumhurbaşkanı Şaymiyevi de saygıyla... Тарихи карарлар кабул итүдә беренче президентның ролен күргәзмә ачылышында төрек консулы да югары бәяләде. Чын мәгънәсендә берләштерүче, хәйриячелек традицияләрен яңартучы изге эш. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.